Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар биреп, нигъмәтләр биреп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, ихластан әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Эй мөмин мөселманнар ди. Аллаһдан чын курку белән, гөнаһлардан саклану максаты белән куркыгыз. Чын мәгънәсендә куркыгыз. Хакыйкый курку белән куркыгыз ди. Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлегездә бу дөньядан китеп бара күрмәгез, ул вакытта эшегез үкенечле булачак ди. Вә әнтум муслимун. Мөселман булмаган хәлегездә. Пәйгамбәребездән сорыйлар саллаллаһу алейхи ва саллям, кем мөселман? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, әл муслиму мен салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи. Мөселман шул ди. Мөселман дигән сүз ясалган ислам дигән сүздән, сәламәтлек дигән сүздән һәм әгәр дә мөселман кеше шул, аның теленнән дә, аның кулыннан да кешеләр җәбер, золым күрмәсләр ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Теленнән дә һәм кулыннан да җәбер золым күрмәсләр ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны вагаз сөйләгән вакытында болай башлый. Я мәгъшара мен амана би лисанихи ва лам ядхулил имана калбаху. Теле белән иман китергәннәр ди. Эх, эй, теле белән иман китергәннәр ди, мөрәҗәгать итә, телләре белән. Ләкин әле ди, калебләренә ди иман кермәгән кешеләр ди. Карагыз, җәмәгать, бу бик мөһим әйбер. Бәлки ишеткәнебез дә бардыр, кайчандыр. Калебләренә әле иман кермәгән кешеләр ди. Телләре белән генә без мөселман дип әйткән кешеләр ди. Нәрсә дип әйтә? Ла ту'зул муслимин. Мөселманнарны рәнҗетмәгез ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә без шәфәгать кылучыларны әйтәбез, шәфәгать кылучы. Шәфәгать кылучы ул пәйгамбәребез генә түгел, саллаллаһу алейхи ва саллям, ул иң бөек шәфәгатьче, яклаучы. Аннан кала тагын фәрештәләр, изгеләр һәм мөселманнар җәмәгать яклыячак берсен берсе. Мөселманнан да җәмәгать безнең өчен кадерлерәк беркем дә булырга тиешле түгел. Менә алар без. Менә монда килгән кешеләр. Сәҗдә кылган кешедән дә хәерлерәк, кадерлерәк кеше юк. Сәҗдә кылучыдан да хәерлерәк кеше юк. Бөтен кимчелекләре белән, бөтен тискәре булган сыйфатлары белән бергә кабул итәргә тиешлебез шушы мөселманны. Ла ту'зул муслимин ди. Ва ла таттабиу ауратахум ди. Һәм кимчелекләрен эзләп йөрмәгез кешеләрнең ди. Фәиннәһу ман татаббага ауратаху. Әгәр бер кеше ди кимчелекләрен эзләсә ди, Аллаһ Тәгалә аның үзенең кимчелеген эзләп табыр ди. Һәм хур итәр ди. Хәтта өендә утырса да ди. Куркыныч. Менә бер кеше әйтә, Көлдем ди бер кешенең ди тишек носкиеннән ди. Носки тишек. Менә бу кешенең акчасы юкмы инде, тишек носки белән. Әле ул бүген генә бәлки тишелгәндер. Носки бит инде тишелмичә тормый бит инде ул. Көлдем ди бер кешенең носкиеннән ди. Әле төрткән ул кара тишек носки белән килгән. Намаз укырга тотындык ди. Ул алда булган инде ул кеше, ул артта, арттагы рәттә булган. Рокука киткәч карыйм ди, носкиына күзе төшкән, ике төрле носки кигән үзе. Үзе ике төрле носки кигән җәмәгать. Бу да адәм баласы, теге дә адәм баласы. Теге дә кимчелекле, бу да кимчелекле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта бер кешегә җәза биргәч тә бер кешене алып киләләр, исерек. Арак эчкән. Сугыгыз ди. Шәригать буенча сугырга кирәк. Кем нәрсә белә, кем, кем кулы белән сукты, кем җиң очы белән сукты ди. Ма сукканнар, кыйнаганнар инде бу кешене. Җәза биргәннәр. Шул вакытта арадан берсе кычкырган: "Ахзакаллаһ, ахзакаллаһ" дип. Аллаһ сине хур итсен, түбәнсетсен дип әйтеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шып итеп туктата. Алай әйтмәгез ди. Җәза Аллаһ Тәгалә күрсәткән җәза алынды, ләкин әйтмәгез алай. Ла такуну лиш-шайтани гаунан аля ахикум. Кардәшегезгә ди каршы шайтанга ярдәм итмәгез ди. Чөнки бу дога тагын шул хәлгә кайтырга мөмкин, тагын түбән түбәнәергә мөмкин. Юкка чыгарга мөмкин. Алай әйтмәгез ди. Ничек дип әйткән? Галә ахикум кардәшегезгә ди. Кардәш булудан туктамый, хәтта арак эчкән булса да. Сәҗдә кылучы мөселман кеше инде ул. Хәтта шундый зур гөнаһ эшләгән бит инде ул. Кардәш булудан туктамый җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, хәзер мөмин мөселманнар сират күпереннән узып, җәннәт каршысында, җәннәт белән җәһәннәм арасында туктыйлар. Җәннәт белән җәһәннәм арасында. Җәһәннәмнән котылганнар җәмәгать каршыларында тора җәннәт. Аллаһ субханаһу ва тааля туктата. Анзиру һәзәйни хәтта ясталиха дип әйтә. Шушы ике кешене туктатыгыз. Ягъни алар икәү генә булмыйлар инде. Шушы кешене туктатыгыз, бәхилләшсеннәр дип әйтә. Менә җәмәгать, Коръәндә бер аят бар. Бу аятны бөтенебез яттан белергә тиеш. Менә монда утырган кеше һәм ишеткән кеше аны гарәп хәрефләре белән укып ятлыймы, башка хәрефләр белән укып ятлыймы, ул аны ятларга тиеш. Хашр сүрәсенең 10 аятын. Хашр, ягъни кубарылып чыгу дип атала. Мәхшәр дигәннән алынган. Хашр. Аллаһ Тәгалә әйтә 10 аятендә: "Валлазина җа'у мин бәгъдихим" Ул сахабәләрдән соң ди. Мәккәдән Мәдинәгә күчеп киткән сахабәләрдән соң, Мәдинәдә яшәүче мөселманнардан соң килгән халык. Якулуна ди. Алар әйтәләр ди. Менә болай дога кылалар ди. Раббана дигән җирдән ятларга кирәк. Раббана гфир лана Ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман. Эй Раббыбыз, безне гафу ит дип сорыйлар ди. Иң беренче чиратта җәмәгать, дога кылган вакытта үзебезне мин кимчелекле Раббым, безне гафу ит дип сорарга тиеш адәм баласы. Мине гафу ит дип. Ибраһим алейхиссалам да дога кылган. Раббана гфир ли. Тагын бөтен кешене без җәмәгать сорап бетерәбез. Үзебезне сорамыйбыз күп вакытта. Ул сораган, мине гафу ит дип. Шушы мөселманнар ди, сорыйлар, Раббыбыз Аллаһ безне гафу ит дип сораганнан соң ди. Вәли ихванина аллазина сабакуна бил иман. Безгә хәтле иманлы булып яшәп бу дөньядан киткән кардәшләребезнең хаталарын, гөнаһларын гафу ит дип сорыйлар ди. Менә җәмәгать безнең бурычыбыз. Безгә хәтле иманлы булып, гыйбадәттә булып, бу дөньядан узып киткән мөселманнарның хаталарын, гөнаһларын гафу ит дип сорыйлар ди. Һәм тагын бусы, бусы мөһим шулай ук, ләкин иң мөһиме менә бу вәгазьнең темасы. Вәлә тәҗгал фи кулубина гилла. Эй Раббыбыз, безнең калебебездә иман китергән, иманлы, мөселман булган кешеләргә карата гыйл дигән чирне салма, гыйл. Җәмәгать ул нәрсә? Бер-береңә карата ачу, нәфрәт, Көнчелек, усаллык, менә шушыны ди, безнең ди калебләребездән ал дип әйтә җәмәгать. Менә шушында әйтәсем килә җәмәгать. Менә бүгенгесе көндәге мөселманнарның түбән дәрәҗәдә булуы дошманны җиңү турында сүз дә бармый монда. Нинди дошман? Алар бер-берләре белән җәмәгать килешә алмыйлар. Ирак сугышында да күрдек җәмәгать. Саддам Хусейнны тотып асып үтерделәр. Күрше гарәп дәүләтләренең чиге аркылы Американың самолетлары үтеп китеп, мөселманнарның дәүләте һава пространствосы аша үтеп, бомбить иттеләр Иракны, бомбить итәләр Палестинаны, карап торалар җәмәгать. Карап торалар. Балалар үлә, хатыннар үлә, картлар үлә, йорт җимерекләре астында. Җәмәгать, ник мөселманнар бердәм түгел дигән җавап, э, сорауга җавап, алар берсен берсе күрә алмый. Мөселманнар берсен берсе күрә алмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә аларның калебләреннән алган батырлыкны пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Сезнең ди тирә-юнегездә яши торган халыклар ди ач кешенең табакка ташланганы кебек ди сезгә ташланырлар ди. Тирә-юньдәге. Сез аш табагы мисал өчен сезнең тирәгезгә ди ташланырлар ди сезгә. Һәм сезне җиңәрләр ди. Ни өчен алай булыр? Без ул вакытта әз булырбызмы дип сораганнар сахабәләр. Юк. Күп булырсыз ди. Бик күп. Миллиард, йөзәр миллион. Ләкин ди сез ди чүп шикелле, салам шикелле булырсыз ди. Чөнки калебегезгә ди дөнья керер ди, дөньяны яратырсыз ди. Дошманыгызның күңеленә батырлыкны салыр, ә сезнең күңелегезгә зәгыйфьлекне ди. Бу вәгъдә җәмәгать. Бу пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәлләм 1400 ел элек әйтелгән хадис. Менә шушы мөселманнарны җәмәгать Бу урын Сират күпереннән соң җәннәт күренә. Кантара дип атала. Кечкенә күпер. Шушында Аллаһ субханаһу ва тәгалә бәхилләшергә куша мөселманнарга. Күңелләрендәге бөтен усаллык, бөтен нәфрәт, ачу, күрә алмау, көнчелек, тәкәбберлек бер-береңә карата һәм башкалар әллә нинди сыйфатлар бар кешенең күңелендә. Аллаһ Тәгалә ди, без ди алның аның ди калебеннән ди аларның ди калебеннән алырбыз ди ул чирне ди, гыйл. Шушы күпердә. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә туктагыз әле, килегез әле, күңелегезне чистартыйм дип түгел, гади генә бәхилләшергә куша. Вә нәзәгънә мә фи судурихим мин гиллин. Аллаһ Тәгалә әйтә, Хиҗр сүрәсенең 47 аятын карагыз. Без аларның калебләрендәге чирләрне суырып алырбыз ди. Ләкин җәмәгать тәфсирдә килә, хадис сахих булган хадистә алар бәхилләшерләр. Галимнәр әйтәләр, болар инде җәһәннәмгә әлбәттә кире кайта торганнар түгел. Ләкин изгелекләрен биреп бер-берләренә, бер-берләренә начарлыкларын, гөнаһларын биреп бәхилләшерләр ди. Дүртенче катта булырга тиешле булса, җиденче катта булырга тиешле булса, җәннәтнең иң астагы катка төшәргә мөмкин. Бәхилләшә, бәхилләшә. Ләкин сират күперенә хәтле бәхилләшә торганы ансы. Инде җәмәгать зур явызлыклар аркасында берсе белән берсе бәхилләшәләр шунда. Кәферләр кәферләр белән дә бәхилләшә. Кәферләр мөселманнар белән бәхилләшә, әгәр мөселман кәферне рәнҗеткән булса. Хаксызга. Һәм аннарсың мөселманнар мөселманнар белән бәхилләшә җәмәгать. Гаделлек. Аллаһ Тәгалә инналлаһ ла язлиму мисқала зарра. Тузан бөртеге хәтле дә Аллаһ Тәгалә золым итми ди. Менә җәмәгать безнең кадеребез бер-беребезгә карата. Менә без җәмәгать бер-берләребезне яратырга тиешлебез. Бөтен кимчелекләр белән. Кемдер усал, кемдер саран, кемдер куркак, берсе җебегән, берсе куштан. Ягъни аны хәзер әгәр санап китсәң, ул сыйфатларны очына чыгарлык түгел. Бу безнең җәмәгать, адәм балаларының кимчелекләре. Ләкин менә шушы мөселманнар җәннәткә кергәннән соң карыйлар ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Үзләре белән бергә намаз укыган кешеләрне күрмиләр араларында. Без менә шушы кеше белән намаз укый идек бит. Эй Раббыбыз, шушы кеше безнең арабызга йөри иде, мин аны күрә идем, шушы мәчеттә, дип әйтеп сораганнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, алар җәһәннәмдә дип. Гөнаһлар өчен кергәннәр җәһәннәмгә. Кардәшләре Һәм менә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә, барыгыз, мөселманнарны җибәрә җәһәннәмгә, барыгыз. Алар беренче катта, аста түгел, иң беренче җиңелендә күрәләр аларны. Бер динар хәтле иманы булган кешеләрне чыгарыгыз, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бер динар хәтле. Карыйлар да, җәмәгать, мөселманнар кардәшләрен шәфәгать кылып чыгаралар җәннәт җәһәннәмнән. Аннары кире кайтканнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ярты динар хәтле иманлы булган кардәшләрегезне чыгарыгыз җәһәннәмнән" дип. Баралар да кардәшләрен күреп җәһәннәмнән чыгаралар. Мөселманнар шәфәгать кыла, җәмәгать. Һәм аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Барыгыз, тагын барыгыз. Калебләрендә бер мыскал хәтле, тузан бөртеге хәтле иманлы булган кардәшләрегезне җәһәннәмнән чыгарыгыз" дип әйтә. Менә шушы мөселманнар шәфәгать кылачаклар. Яклап, җәһәннәмнән чыгарачаклар Аллаһының рәхмәте белән. Һәм менә без белмибез, кайсыбыз кайсыбыз өчен шәфәгать кылганны кыямәт көнендә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ва куну гыйбадаллаһи ихвана" ди. Аллаһның бәндәләре булыгыз, кардәшләр булыгыз ди, кардәшләр булыгыз ди. Ихван, берлек санда ах, күплек санда ихва. Кардәшләр булыгыз ди җәмәгать. Ислам кардәшлеге Бер туган, хәтта туганлык, нәсел нәсәп белән кардәш туган булганнардан хәерлерәк. Ник? Чөнки синең туганың, әтиең, хәтта әниең, хатының, балаң җәһәннәмдә мәңге калырга мөмкин. Кәферлеге сәбәпле, кәфер булу сәбәпле. Ибраһим пәйгамбәрнең әтисе шикелле, мәсәлән. Ә менә без җәмәгать, мөмин мөселманнар, без бер-беребезгә шәфәгать кыла алабыз. Иншаллаһ. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәрбер чалларыбызга да көчле, куәтле иман биреп, калебләребездәге бөтен бер-беребезгә карата булган усаллык, нәфрәт, явызлык, күралмаучылык, көнчелек, нәфрәт һәм башка шушындый начар сыйфатлардан дөньяда вакыт тук Аллаһ Тәгалә безне шушы догабыз сәбәпле коткарса иде. Вәлә тәҗгал фи кулубина гилләл лилләзина аману. Муъмин мөселманнарга карата калебләребездә ачу, нәфрәт, күрә алмаучылык салма калебләребезгә, ал безнең калебләребездән дип сорыйбыз да ахырдан әйтәбез. Иннәкә рауфур рахим. Чөнки син рәхимле һәм безнең хәлләребезгә кереп, безнең хәлләребезне аңлаучы. Җәмәгать, бу безнең ятлый торган дога, ятларга тиешлебез. Һәм дога кылыйк җәмәгать бер-беребезгә, чөнки без бер-беребезгә карата бурычлыбыз. Аллаһ субханаһу ва тааля ишеткәннәребезне һәр барчаларыбыз өчен дә файдалы кылып, иманнарыбызны куәтләсә иде, дөньяда кардәшләр булып, бер-беребезне яраткан хәлдә яшәгәннән соң, ахирәт көннәрендә, ахирәт көннәрендә мәңгелек җәннәтләрдә, Фирдәүс җәннәтләрендә шушылай очрашып, галя сурури мутакабилин, кырын яткан хәлләрендә нурлы йөзләр белән бер-берләрен ачык йөз белән каршы алучылардан кылса иде һәр барчаларыбызны да. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим.